Бүген 14 август көнне үзләренең Рубин туйларын Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшләребез Азизовлар гаиләсе Зәкия Мунировна һәм Вилдан Рәхимҗанович каршылыйлар. Күркәм бәйрәмнәре белән ихластан аларны Сызрань шәһәреннән якын туганнары Тимер Булатовлар гаиләсе Равил, Раилә, Расита һәм Рита котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 40 ел элек ике күрше авыл балалары бер-берсен табып гомерлеккә бергә булырга дип вәгъдәләр бирешәләр. Кирюшкин авылы кызы Урта Терешка авылы егетенә килен булып төшә. Күпме гомерләр аккан шул көннән алып. Икәү бергә төп йортта яшәп, әти-әниләренә олы терәк тә, ышаныч та булып гомер кичерәләр. Күркәм мәхәббәттә ике батыр уллары туа. Илдарлары гаиләсе белән читтә яшәсәләр дә, кече уллары, илдыслары, әти-әниләрен кабатлап, төп йортта хәзер инде алар сыман хөрмәт итеп әти-әниләрен, мәрхәмәт күрсәтеп, бергәләп яшәп киләләр. Зәкия апа белән Вилдан абыйның бүгенге көндә инде 4 асыл кышлары, татлы оныклары Тимур, Динар, Самира һәм Салаватиклары бар. Бу гаилә турында бик күп матур сүзләр сөйли алабыз. Икесе дә бик тырыш булган кешеләр, тормышларында күпме авырлыклар очратсалар да, бер кайчан да сынып, сыгылып калмадылар. Гомере буе авыл җирендә яшәп, мал-туар, кош-корт асрадылар. Бакчалары җиләк-җимеш, яшелчә белән тулы булып, гөлгерләп тора. Кайчан барып кермә, алар сине ачык йөзләре, шат күңелләре, ризык тулы табыннары белән каршы алалар. Зәкия апа үз туганыбыз булса, Вилдан абыйда гомердә читләшеп тормады. Үз абыебыз сыман, шатлыкларыбызда да, кайгыларыбызда да безнең белән ихластан сөенде дә, көенде дә дигәндәй. Кадерлеләребез, Рубин туегыз белән котлыйбыз. Алда да бер-берегезне яратып, кадерләп кенә яшәгез. Бала-оныкларыгызның хәсрәтен күрмәгез. Горурлыкларыгыз булып, тик сөендереп, шатландырып кына яшәсеннәр. Без дә еш кына аралашып, туганлыкның кадерен белик. Рәхмәт бар ярдәмегез өчен, һәр вакыт безне аңлавыгыз өчен. 40 елны бергә тутырдыгыз. Рубин туйда ишек шакыды. Бәйрәмегез хөрмәтенә гүя зәңгәр күктә кояш балкыды. Аппак күлмәк, кулда чәчкәләрең, чәчләр генә бераз бәсләнгән. Килен белән кәләш бик бәхетле, әби һәм бабайга әйләнгән. Оныкларын сөеп, кышып алып, балаларга горур карыйсыз. Бик тиз үткән булса да ул гомер зая түгел дип аңлыйсыз. Алда әле алтын туе килсен, алмаштырсын аны башкасы. Теләгебез исән һәм сау килеш парлы булып сезгә каласы. Әши диеп бүген кычкырмабыз, төшө булсын ни бар теләкләр. Шуның арасында җырыбыз да булсын сезгә махсус бүләкләр. Хөрмәтле Зәкия Мунировна һәм Вилдан Рәхимҗанович, Рубин туегыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Isingdami jonim sening bilan Tavgi qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlikka birga qavuşdilar Tınıp gümür yolun Ütəbiz biz gümürge birdirge Minim g'oşiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar minim ko'zlarda Qo'lga qo'l tutınıp gümür yolun Ütəbiz biz gümürge birdirge Minim g'oşiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar minim ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şuluq ko'rkam şuluq g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbat
култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә, имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем